Второй год агрегатируем, очень хорошо зарекомендовал себя. Район башлыгы җитәкчелегендәге комиссия язгы кырышларына чыгачак техникалар әзерлеген тикшерә. Агрокүз җәмгыяте вәкилләре, авыл хуҗалыгы белгечләре 8 машина трактор базасында булды. Әзерлек сызыгына куелган техника паркын һәм тагылма агрегатларны карап чыкканнан соң үз бәяләрен бирделәр. Элекке елларга караганда инде тагы да әйбәт трактор шыбрак эшләп, үзебезнең республикада булган позицияны саклап калырга, как лидер алдынгылар арасында булдык бит инде бу соңгы елларда 10 елда. Шуңа күрә бүтән мөмкинлегебез бар дип әйтәм. Ягулык байлау материаллары хәл ителгән. 110 килограммнан артыграк токлыклы матдәдә минерал ашламалар топланган бүген. 31 марттан механизаторлар кырда дым каплату эшенә кереште. Бүгенге көндә район басуларында 50 техника эшли. Быел 70 меңгә якын гектарда чәчү эшләре башкарылачак. Көзге бодай 17500 гектар мәйданны тәшкил итә. Шикәр чөгендере 9000 гектар мәйданда чәчелә. Кыр эшләренә төрле маркалы 300 трактор җәлеп ителгән. Шуның 55-е зур куәтле тракторлар. Менә быел жаңа техника киттек. Кириус 742, бик яхшы техника. Обновленный, коробкасы КПП автомат, бик яхшы, бик уңайлы техника. Очрашу барышында кыр эшләрен уңышлы башкаруда матди кызыксындыру чаралары, хезмәт хаклары турында аңлатылды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Восток агрофирмасының Нива бүлекчәсе басуында изге Азан яңгыры имам Мөхтәсиб Фатих хәзрәт Нуруллин фатихасы белән Зей районы аграрийлары язгы кыр эшләренә чыкты. Механизаторлар 57 гектар мәйданлы басуда горчица чәчәләр. Менә бүген монда агрегат, Демиси агрегаты 844 трактор белән сидераль пар чәчәргә чыкты. Аның чәчү тирәнлеге 2 см, 1 см, 2 см инде. Бу иттә чәчәргә чыгу безнең, чтоб пар җирләшкәткәндә беренчеләрдән булып киреп китәргә, әдрәк эшне җиңеләйтү. Районда кыр эшләрен башкару өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Быел Зей басуларында 70 меңгә якын гектарда чәчү эшләре башкарылачак. Кыр эшләренә 300гә якын техника җәлеп ителгән. Бүгенге көндә дым каплату эшләре бара. Чәчү эшләрен кыска срокларда сыйфатлы итеп башкарып чыгарга кирәк булачак дип белгечләр. Узган атнада җомга көнне инде тырма эшенә, дым каплату эшенә киреп китте. Көн сайын 20-30 агрегат өстәлеп тора. Бүген инде менә иртәнгә 100гә якын тырма агрегат эшли басуда дигәннәр иде. Дүшәмбедән инде безнең фермерлар вакыт-як басуларны чәчәргә кереште. Язның бер көне ел туйдыра ди халык. Зей аграрийлары шушы әйтемне истә тотып, көнне төнгә ялгап эшлиләр. Арпа культурасын чәчүгә дә керешәләр. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. Ел сайын политехник колледжда изге Рамазан аенда район шәһәр мөселманнар өчен ифтар ашы уздырыла. Авыз ачу мәҗлесе район башлыгы булышлыгы белән 9нчы тапкыр оештырыла. Күркәм чара Коръән аятлары уку белән башланды. Район башлыгы үз чыгышында Зейнең социаль-икътисади торышы, алда торган эш гамәлләр турында сөйләде. Халыклар дуслыгын ассызыклады. Ифтар ашына мәртәбәле кунаклар да чакырылу иде. Татарстан мөфтие урынбасары Равил хәзрәт Зөфәров чарада катнашучыларны сәламләде. Инде рөхсәт итегез әввәлән, хөрмәтле мөфтиебез, һәр вакыт безләргә хәер ихсанында гада торган мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинның сәламнәрен, котлауларын сезләргә җиткезергә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөселманнар бердәм булып иңгәйең торып ахшам намазы укыды. Ашханада тезелеп киткән өстәлләр артында ифтар ашы оештырылды. Ул изге китап сүзләре, хәзрәтләр вәгазьләре белән аралашып барды. Колледж коллективы елда ураза тотучы мөселманнарга тәмле ризыклар белән мәҗлес оештыра. Мондый мәҗлесләр район шәһәргә, уку йортына зур нигъмәт, бәрәкәт, тынычлык иңдерә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 1 апрельдән хәрби хезмәткә язгы чакырылыш башлана. Медицина комиссиясе быел армиягә китәчәк егетләрнең сәламәтлеген тикшерә башлады. 1 төркемне озату апрель ахырына билгеләнгән. 1 апрельдән Россиядә язгы чакырылыш башланды. Зей районыннан бу чакырылышта 50гә якын егетебез армия сакларына басачаклар. Егетләребез махсус хәрби операциядә катнашмаячаклар. Алар үз хезмәт итә торган сәсләрдә генә хезмәт итәчәкләр инде.
Быелгы язгы чакырылышта үзгәрешләр юк, армиягә чакырылучыларның яше һәм хезмәт үтү вакыты шулук. Солдатка 18 яшьтән алып 27 яшьлек егетләр китәчәк. Алар 1 ел хезмәт итәчәк. Әти-әниләр борчылмасыннар, егетләрне махсус операция урынына җибәрмәячәкләр. Урта яки югары һөнәри белемле гражданнар шунда ук контракт буенча хәрби хезмәткә килешү төзи ала. Язгы чакырылыш 15 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Армиядән качып йөрүчеләр дә юк түгел. Алар белән аерым эш алып барабыз ди хәрби комиссар. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. Мария Мрясова өлкән яшьтә булуына карамастан күбрәк җәяү йөрергә тырыша. Надежда актив пенсионерлар клубында да шөгыльләнә. Бүген ул яшәүгә 10 000 адым республика акциясендә катнаша. Для здоровья очень хорошо, очень помогает. Мен үзем, в общем-то, сердечица, как говорится. Безгә рөхсәт иттеләр, йөрергә бик файдалы. И всех приглашаю пенсионеров идә утырмаска, йөрергә саф һавада. Спорт чарасы җәяү йөрергә яратучы зәйлеләрне ел сайын Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркына җыя. Быел да 50-гә якын пенсионер үз көчен сынап карарга булган. Тормышка 10 000 адым акциясендә зәйлеләр дә катнашты. Бу акциядә 41 кеше катнаша. Алар арасында күбесе пенсионер. Бу чара безнең ел сайын үткәрелә. Акциянең максаты иде утыручы әби-бабайларны сәламәт яшәү рәвешен активлаштыру һәм чара аша берләштерү. Һәр кеше көненә 6 000-нан 10 000 адымга кадәр җыя узарга тиеш ди белгечләр. Акциядә катнашучылар бәйге шартлары буенча ял паркын 7 тапкыр әйләнеп чыгарга тиеш. Ахырдан җиңүчеләр дә билгеләнәчәк. Шул рәвешле зәйлеләр тагын бер тапкыр үзләренең спорт яратуын, сәламәт тормышны сайлавын дәлилли. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре. Тарихта без эзлебез шәҗәрә фестиваленең зона этабы Зәйдә узды. Мәдәният йорты фойесында 9 районнан килгән гаилә жюри хөкеменә нәселнең шәҗәрә агачларын үзләренең яратып әзерләнә торган сый-нигъмәтләрен тәкъдим итә. Имәнлебаш авылыннан Әхмәтҗановларга бәйгенең муниципаль турында тиңнәр булмады. Хәзер дә җитди әзерлек белән килгәннәр. Үз шәҗәрәләрендә Әхмәтҗановлар 10 буынны ачыклауга ирешкән. Эзләнүләр вакытында нәсел тамгаларын да тапканнар. Без үзебезнең борынгы гадәтләребезне күрсәтәбез. Безнең менә әби-бабаларыбыз элек-электән чаналар, кашовкалар ясап сатканнар, самоварлар. Менә элеккеге самоварыбыз да бар безнең һәм шулай ук чабата үргән. Бәйгенең 3нче өлеше сәхнәдә дәвам итте. Һәр гаилә үз нәселенә генә хас булган гореф-гадәтләр, йолалар белән таныштыра. Нәселнең килеп чыгышын риваятләргә нигезләнеп сәхнәләштергән чыгышлар тәкъдим итәләр. Безнең бабаларыбыз кем булган әби? 1716-да нәсел башы Ибраһим. Ondan Мөхәммәтҗан, аларның дәвамы Әхмәтҗан. Фестивальдә катнашучыларны район җитәкчелеге дә сәламләде. Проведение столь значимого и масштабного события именно на территории нашей Заинского муниципального района – это для нас большое доверие и ответственность. Безусловно, это добрый знак нашего дальнейшего плодотворного сотрудничества. Шәҗәрәләр фестиваленең нәтиҗәләре буенча Зей районында аны яклап чыгыш ясаган Әхмәтҗановлар гаиләсе җиңүче дип табылды. Хәзер алар Казан шәһәрендә узачак финалда катнашуга әзерләнә. Адилә Борханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.